Һәр йыл Рамазан айында Татарстанга тарауих намазларын укыту өчен Төркиядән Коръан хафизлар килә. Диния нәзарәте тарафыннан оештырылган бу гамәл инде күркәм бер гадәт булып бара. Быел Яршалы шәһәренең Ак мәчетенә ике төрк хәзрәте килде. Кунакларны Ак мәчет мәхәлләсе якты йөз белән каршы алды. Шанкыры шәһәреннән булган Ниязи Кая хәзрәтләре үзенең вакытында имам хатип вазифасын башкара. Ә Самсун шәһәреннән килгән кардәшебез Коръан хафиз Гомар Ай хәзрәт Коръан курсларында укыта. Түркиядән килгән хөрмәтле кунакларыбыз Ак мәчетнең уңайлы шартлары тудырылган кунак бүлмәсендә урнаштылар. Төрек кардәшләребез мәчетебездә өйлә намазыннан соң мәхәллә мөселманнарына һәм һәр теләүчегә Коръан дәресләр бирәләр. Һәр көн Аллаһ китабының 30-дан бер өлешен укыйлар. Төрле яшьтәге кардәшләребез алдында Коръаннар, алар остазларын укыганын игътибар белән тыңлыйлар. Коръан хафиз Гомар Ай хәзрәт тарауих намазларында Рамазан айы дәвамында Коръанны хатим кылачак. Ягъни тулы Коръан чыгачак. Тәҗрибә уртаклашу уңайыннан кунакларыбыз белән бергә Ак мәчет студиясында көн үзәк мәсьәлә булган дини тәрбия турында әңгәмә корырга булдык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гади төрек гаиләсен алганда ата-аналар балаларга ничек дини тәрбия бирәләр? Мондый тәрбияне бирер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Балаларны тәрбияләү гаиләдә башлана. Намаз уку, гадел булу, Коръан уку. Коръан буенча яшәү кебек гамәлләрдә ата-ана аларга яхшы үрнәк булырга тиешләр. Әгәр балалар мәктәп яшенә җитсәләр, аларның укуларында, дәрескә әзерләнүләрендә ярдәм итәргә, контрольдә тотырга кирәк. Аларны тулысынча үз ирекләренә калдырырга ярамый. Балаларның матди һәм мәгънәви ихтиҗларын канәгатьләндергән вакытта уртаклыкны саклау зарури. Шулай ук аларның дусларына да игътибар итәргә кирәк. Хәтта ки алар бергәләшеп гыйбадәтләрен кылсыннар. Ата-ана нашар гамәлләр кылып үзләрен рисвай итмәсеннәр. Ә балаларына һәр вакыт күркәм үрнәк булсыннар. Иң беренче үзләре намаз укысыннар, ураза тотсыннар һәм башка изгелекләр кылсыннар. Тәмәке тарту, исерткеч эчемлекләр ишу, әхлаксыз тапшырулар кару бер кашанда өйдә булырга, өйдә кылынырга тиеш түгел. Ата-аналарга мондый нәрсәләрдән тулысынча ерак булырга кирәк. Көтү яңнар булындырмамалы вә бунлары асла уйгыламамалы. Анне баба бүтән давранышларыйга чөчүкләренә өрнәк булмады. Таби. Гади төрек гаиләсе ничә баладан гыйбарат? Элек гаиләдә балалар күп иде. 5, 6, 7, 10 яисә аннан да күбрәк баланың бергә тәрбияләнүе гади бер күренеш иде. Аннары илебездә төрле вакыйгалар булды. Кешеләр диннән читләшә башладылар. Җәмгыятебезгә атеизм, европалашу кебек нәрсәләр үтеп керде. Бу исә гаиләдәге балаларның санына да кире йогынты ясады. Ләкин бүгенге дәүләтебезнең сәясәте буенча гаиләдә балалар саны 3-5-тән дә ким булмаска тиеш. Сездә балалар бакчасы бармы? Төркиядә һәр мәктәп каршында балалар бакчасы оештырылган. Шулай ук ата-аналарга балаларын иртәдән кичкә кадәр калдыру мөмкин булган балалар бакчасы да бар. Бу группалар имшәк сабыйлардан алып 4-6 яшькә кадәр булган балалар өчен. Төркиядә ятимнәр йортлары бармы? Ул йортлар күпме? Өнчәки елларда Төркиядә һәмән-һәмән һәр илдә бер тана ятимхана барды. Элек һәр провинциядә диярлек ятимнәр йортлары бар иде. Ләкин соңгы елларда теләүчеләр үз гаиләләренә ятим балаларны тәрбиягә алдылар. Ятимханалар фәшедилмәгә, ва бу ятим чөчүкләр айләләрнең янына әвләтле чөчүк. Шулай ук бер фатирда торган 3 волонтер ятим баланы тәрбияли ала. Яна үз гаиләсендә ятим баланы тәрбияләгән өчен эш хакы түләү ысулында кулланыла. Мондый юл белән тәрбия алган балалар үзләренең ятим икәнлекләрен тоймыйча үсәләр. Чөчүкләребезнең эйтиме, өйрәтиме тәмамланмыйча чалышылыр. Бунларның ятим өксез булдыгы хиссәттерилмәдән эйтим ва өйрәтимләренә дәвам ителәр. Сездә аналар үз балаларын ташлап китәләрме? Мондый проблема бармы?
Çok şükür bizde bu problem çok yok. Türkiye'de bu problema ulu şehirlerdagina hem bik az uşraklardagina kuzatila. Çok az da olsa büyük şehirlerde istisnai olarak bir iki tane bu olayla da karşılaşmak mümkün. Normal bir mekteplerde din dersleri uqtılamı? Nindi kulemde? Çok şükür bu hükümet döneminde, AK Parti hükümeti döneminde bütün okullarımıza Elhamdülillah, Adillik Firkası tarafından barşa mekteplerge de Kur'an oku, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın turmuşun, sirasın İran'ı kibik din dersleri kirtildi. Siyer dersleri bütün okullara konuldu. İsteyen herkes bu din eğitimi derslerini alabilmekte ve okuyabilmektedir. Gadi mekteplerde din dersleri atnasına 1-2 saat ötkerdi. Saat olmak kaydıyla 1 veya 2 saat okutulmaktadır. Bunun yanında ayrıca din görevlisi yetiştirilmiş kişi imam hatiplerini hazırlavşı medreselerde dini yukarı oku yurtlarındağı ilahiyat, teologiya fakültetlerinde hem kub sanlı Kur'an kurslarında okuy Allah. Bakmışlarımız hafız yetiştirmeye devam etmekte. Çok şükür Türkiye'de dini eğitim ve öğretim yaygın bir şekilde devam etmekte. Rabbim inşallah daha iyi yerlere gelmemizi nasip eder. Teşekkürler. Biz de size teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve aleykümselam ve rahmetullah.